ассоциация Башкортстан Республикасының кадрдар потенциалын үсештирүү максаты менен оюштурулду. Бул идеянын түп негизи Башкортстан яшьләрде алдынгы югары окуу йорттарына укырга индирүү. Чөнки без ойлайбыз, Мәскәү, Санкт-Петербург югары окуу йорттарында иң ныклы билим бирәләр. Һәм туган йорттан алыс яшәү ул характерды ныгыта, үзаллы яшәргә өйрәтә, сагындыра. В основном же деревенские дети. Они думают, что как бы в Москве там невозможно, все дорого. Мы как бы разбиваем эти стереотипы. Некоторые не верят этому, то есть приходится объяснять, как так, просто так там в Москву и Санкт-Петербург отправляют учиться за бесплатно, как это в наше время возможно. До конца до вуза доводим, как бы поступать, и в дальнейшем там даже заселяется, там тоже вот помогаем все, друг с другом постоянно общаемся. Это, во-первых, язык не забываем свой. Мәскәү дәүләт урман университеты. Был безнең главный корпус. Минем исемем Муртаев Дамир. Мин 4-нче курста укыйм. Механическая, химическая технология древесина факультетында и технология плит и пластиков дигән специальностьта. Безнең университет урман университетлар арасында беренче урында тора рейтинг буенча. Мен Байрамқұлов Альберт, Мәскәү дәүләт урман университетының 3-нче курс студенты булам. Факультетым лесопромышленный, специальный сервис транспортных и технологий машин и оборудования. Сәлам, мен Галям Фальхия, 4-нче курсның студент корпусыдамын. Мин Мәскәү дәүләт университетында укыйм. Һәм аларга быел укыткач магистратурага укырга инәсәк. Мен Арсланов Мансур, Баймак районы Тынас авылынан Мәскәү дәүләт урман университетының 1-нче курсында укып йөрим. Укуы бик охшай, күңелле. Мин Алибаев Миләүшә булам, Хайбул районының Бакыр авылынан. Хәзерге вакытта Машина ТД университетының экология факультетында 1-нче курсында белем алам. Мин Магафурова Ленария, Абьелин районынан, Михалковка авылынан. Мин Исмаилова Альбина, Дуван районының Мисагут авылынан. Хәзерге вакытта Машина ТД университетының кибернетик һәм информацион технологиялар факультетының 1-нче курсында белем алам. Минем исемем Ильшат була, һәм дә мин әлеге вакытта Мәскәү дәүләт геология разведка университетында аспирантураһында укып йөрим. Мин Сымбат Батыр булам, Хайбула районы Сәгыйть авылынан. 2010 елда ошо Россия дәүләт геология һәм разведка университетына поступать иттем, экология факультетында специальностым геоколог дип атала. Миңа укуу бик охшай. Мин Элимбетов Наил, Хайбула районы Әбиш авылынан буламын. 1-нче курс студенты, факультет техники и разведки месторождения. Факультетында укыйм. Горный инженер профессиясы буенча. Минем исемем Азамат, мин үзем Силәбе өлкәсеннән, Наирге Гөрүла укыйм. Мен монда бик нык охшай. Булай. Һәйбәт кенә булырым. Мәскәү һәм Санкт-Петербургта укучы студентлары бер-беренә ярдәм итәргә әзер тора. Үз алдына куйган максаттарына ирешергә тырышалар. Бунан без 5 ел ассоциация өчен башкарабыз. 5-нче елга гына безгә 1000дән ашыу балаларды югары йортларына оештырып, безгә әле генә милли элита тартыла башланы. Вакытында сараһын күреп, тормышка яраклашмаган һәм икән. Үзен генә гаепле. Халкыма, Башкортстаныма тугры хезмәт итәргә. Халкыма, Башкортстаныма тугры хезмәт итәргә. Лаеклы кеше булырга. Лаеклы кеше булырга.